Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләребез. Халкыбыз кайда гына яшәсә дә, туган телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калу өчен шактый эшләр башкара. Алар белән без сезне дә таныштырып торабыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, бүгенге чыгарылышта. Муса Җәлил музеенда Фәнис Яруллинга багышланган Кызыл ромашка клубы утырышы. Фәнис Яруллин бөтен гомере буе халкына хезмәт итеп язды, шулай яшәде һәм биеклеккә ашты. Төбәкчеләр форумы Татар Каргалысында. 18-19 гасырда татарларга бераз рөхсәт биргән, динне итәргә Екатеринадан соң күбрәк бистәләр төзи башлады. Менә Каргалыда алар иртәрәк башлана. Ульяновский татар активистлары Тәтештә. Районны бердән карадык, музейны карадык, балык музеен карадык. Бик күңелле, бик яхшы булды. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Үзебезнең телерадиокомпаниянең булуы ул зур казаныш. Менә минем шуны әйтәсем килә. Бик зур казаныш. Муса Җәлил музей фатиры каршындагы Кызыл ромашка клубының чираттагы утырышында Татарстан Республикасының халык шагыйре Фәнис Яруллинны искә алдылар. Чараны Мин тормышка гашыйк дип атаганнар. Фәнис Яруллинның беренче шигъри җыентыгы да шулай дип исемләнгән була. Һәм бу сүзләр аның тормыш шигаренә әверелә. Быел шагыйрь, прозаик, драматургның тууына 85 ел. Авыр язмышлы, ләкин тормыш сынауларына бирешмәгән шәхес турында киләсе язмабызда. Әле ярый Ходай биргән миңа дәртне бик тә мулдан, йөрәк белән шигырь язармын мин, каләм төшсә кулдан. Дөрестән дә, Фәнис Яруллин әсәрләрен йөрәге аша үткәреп, күңеленнән чыгарып яза. Ә күңеле саф, чиста аның. Шуңа да авыру булса да, аның иҗатында матурлык, мәхәббәт, яктылыкка дан җырлау. Яралы язмышлар турында язганда да, аларның күңел матурлыгын уртага куя. 25 ел буе татар әдәбияты укыту дәверендә бер генә тапкыр да, бер генә ел да Фәнис Яруллинсыз үткәне юк. Аның иҗатының төп мотивы аның шигъри юлларына салынган. Шигъри юллары былайрак. Тауга карап, тауга таулар булам димә. Таңга карап, таңнар булам димә. Кешегә карап, кеше бул син. Олы җин җанлыларның ише бул син. Аның иҗатының төп мотивы гаҗәп бит, олы җанлылык, игелеклелек, ярату. Йөри-йөри күңел тупасланса, тузан кунса яшьлек исенә, бер сафланып килер өчен тагын туган ягы кирәк кешегә. Фәнис Яруллин 1938 елның 9 февралендә Баулы районы Кызылъяр авылында туа. 6 балалы гаиләдә 5-нчесе. Әтисе сугышта һәлак булганнан соң, әнисенә аларны бер үзенә үстерергә туры килә. Фәнис Яруллин яхшы укый, 17 яшеннән монтер булып эшли башлый, аннан хәрби хезмәткә алына. Сау сәламәт, нык егет, армиядә җиңел атлетика белән шөгыльләнә башлый һәм турникта әйләнгәндә егылып умыртка баганасын имгәтә. Бу фаҗиганың бөтен тормышын үзгәртә дә инде. Һәм ул шигырьләр яза башлый, яраларын иҗат белән дәвалый. Фәнис абый белән дә аралаштык, Нурсия апа белән дә аралашып яшибез, Сәүя белән дә, Айзилә белән дә һәм Бибигаффа апа белән дә аралашып яшәдек. Ул әйтә иде, минем улым бөтен баладан аерылып тора иде. Кечкенә чактан ук аның шул чаклы зур иде максатлары, үзебез дә аптырыйдыр, каян булган? Ә Бибигаффа апа ул үзе дә шигырь юллары белән сөйләшә иде ул. Димәк, алар аның кайдандыр булган. Фәнис Яруллинның 73 яшенең 50 елдан артыгы урын өстендә узган. Шул килеш читтән торып Казан дәүләт университетын да тәмамлый. Лирик, юмористик шигырьләр иҗат итә, оптимистик хикәяләр, тормышчан повестьләре белән таныла. Әйтик, җилкәннәр җилдә сынала повесте, авыр хәлдә калганнарга яшәр өчен көч табарга ярдәм итә торган әсәр. Драматург та ул, җырлар авторы да. Аның яныннан бер кайчан да кеше өзелми. Искиткеч эшләү сәләте бирелгән яңа. Туктап калу, кайдыр тегене, ах, бу менә никеләр бит мәрдән күпсенәләр, мине аңламыйлар фәлән дигән нәрсә юк яңарда. Ул ярып, янып, әй көрәш белән бара. Чөнки үзенең халыкка кирәклеген, ул шунда ук популяр булып китте бит инде. Аны ул вакытта СССРның бөтен почмакларында да беләләр иде. Кайда барса да, Ташкенттамы, Төркмәнстандамы, Башкортстандамы, тегендә монда аны кунакка чакыралар иде. Бигрәк тә хатын-кызлар бик нык яраталар иде. Алар аны шул теге пәйгамбәр изге җан итеп күреп, һәм аның шигърият батырлыгын күреп, халык өчен кирәк кеше икәнен белеп, ничектер рухи ярдәм итәргә. Үзе исән чагында группа-группа балалар килә иде, укучылар килә иде, студентлар да бик күп килә иде. Курс эшләре әле дә күзәтеп барам, курс эшләре дә, диплом эшләре дә күп кенә языла, кандидатлык диссертацияләре дә языла. Фәнис Яруллинга тормыш сынауларын узарга хатыны Нурсия ярдәм итә. Ул һәрвакыт аның янында була. Аларның мәңгелек мәхәббәтенә, тугрылыкка дан җырлап Баулы районында һәйкәл дә куелган. Нурсия Яруллина Муса Җәлил музей фатирында оештырылган чарага да килде. 81 елдан алып менә көндәлекләре аның сакланган. Ул көндәлекләрне укыгач, кешенең никадәр дөрестән дә тормышка гашыйк икәнлеген аңлыйсың. Һәрбер нәрсәгә ул шаккатып, ис китеп, һәрбер менә бакчага баргач, нинди чәчәк, чәчәк аткан, нәрсә утыртканнар, һава торышы шартлары нинди, аның көндәлекләре буенча менә татар халкының тарихын да күзәтеп була, табигать күренешләрен дә хәтта белеп була. Дистә еллар дәвамындагы. Шундый тормышка гашыйк кеше булган. Муса Җәлил музей фатиры каршында эшләп килгән Кызыл Ромашка клубы утырышында Фәнис Яруллинны искә алу гаҗәп түгел. Ул да, Муса Җәлил дә авыр шартларда төшенкелеккә бирелмичә иҗат итүчеләр. Алай гына да түгел, башкаларга юл күрсәтүчеләр, тормышны яратырга өйрәтүчеләр. Шундый мәгърур шәхесләрдән үрнәк алырга, авырлыкларга бирешмәскә өйрәнергә кирәк. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Евразия фәнни төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумының Оренбург өлкәсе этабындагы дәвамы Татар Каргалысы авылында узды. Сәгыйть бистәсенең барлыкка килүе һәм үсеше, танылган династияләр һәм шәхесләр, аларның Идел буе Җаек белән Казахстан татарларының мәдәни үсешенә керткән өлешләре турында Татар Каргалысында оештырылган түгәрәк өстәлдә тыңладылар. Татарстанның татар төбәкчеләре җәмгыятенең шәхесләрне таныту, төбәк тарихын өйрәнүне популярлаштыру, халыкның туган якка мәхәббәтен арттыру турында Оренбургтан үз хәбәрчеләребез. Рафаэл абый, якташыбыз Саба районыннан. Сабадан килгән Илдар Сафин белән Татар Каргалысыннан 1745 елда Саба якларыннан килеп авылга нигез салучы сәүдәгәр Сәгыйть Хәялинның 10нчы буын вәкилләре Рафаэль белән Рауль Хәялиннарның очрашуы. Аларны төбәк тарихын өйрәнү белән бергә бабаларының Сабадан булулары да берләштерә. Саба һәрвакыт сезнең күңелегездә, йөрәгегездә. Безнең тамырлар. Тамырларыгыз Сабага барып таша. Сабир Фасих Хасанович бик янып киеп йөрде. Кызганыч, үзе генә юк бүгенге көндә. Сезгә аның җәмәгате Гөлшат ханым бу китапны тапшырырга кушты. Татар Каргалысы урта гомуми белем бирү мәктәбе базасында узган түгәрәк өстәл, әлбәттә, Урта Азия, Казахстан, Һиндстанга дипломатия, сәүдә юлын ачкан зур тарихи капка булган сала тарихы турында иде. 18-19 гасырда рус шәһәрләрендә татарларга бераз рөхсәт биргән, динне итәргә Екатеринадан соң күбрәк бистәләр төзи башлады. Ләкин кайсылары Мәскәүдә, менә Каргалыдалар иртәрәк башлана. Сенат фәрманы нигезендә Казан губернасыннан эшчеләре белән 200 хәлле татар гаиләсен чакырырга рөхсәт ителә. Беренче килеп төпләнгән кеше Сәгыйть Хәялин һәм аның иптәшләренә патшабикә Елизавета Петровна 1745 елгы фәрманы нигезендә Сакмар елгасы буенда 64 мең десятина җир Югары Каргалы елгасының Сакмарга кыйган тамагында яшәр өчен урын бирелә. Шулай итеп, Сәгыйть бистәсе, ягъни Татар Каргалысы авылы барлыкка килә. Проникновение на восточные рынки для русских купцов было достаточно сложным, так как незнание языка, традиций создавало серьезное препятствие. Третья ревизская сказка. Перепись населения, получается, 1762 года. Шул китапны алып, анардан табалдык фамилияларны. Искандаровлар 18 гасыр урталарында Казан губернасының Орча якларыннан күчеп килеп, Каргалыга нигез салуда катнашкан, соңыннан Чебенле авылына күченгән нәсел ул. Бу гаилә язган Безнең тамырлар шәҗәрәләр китабында Искандаровларның 9 буыны тасвирланган. Бүгенге көндә Салада 1642 гаилә һәм аларда 4617 кеше гомер итә. Сегодня архивы открыли свои двери, ревизские сказки открыли завесу веков, стало возможным узнать о своих предках до седьмого поколения. Уразовлар гаиләсендә Абдуллиннар һәм Мөхәммәдьяровларның 9 буыны тасвирланган шәҗәрә бар. Мәхмүт, Наҗия, Фатих балалары, и менә ул безнең төп балалар, гаилә. Минем бабайның әтисе Мөхәммәдьяров Садыйк Юсуп улы Гани байда приказчик булып йөргән. Данлыклы сәүдәгәрләр Хусаиновларда хезмәт иткән бабайларының мөһере сакланган. Бу Хусаинов Гани да эшләгән минем прадедның печате. Мөхәммәдьяров Садыйк Юсуповичның. Минем бабай белән әби дә Мөхәммәдьяров Сәгыйть белән Бәдерлхәят элек-электән кымыз ясауның осталары булган. Түгәрәк өстәл җылы дустанә шартларда узды. Туган якны өйрәнү һәм тарихи хәтерне саклау буенча бик күп мәсьәләләрдә фикер алыштылар. Төбәкнең җирлекләренең үткән юлы белән кызыксынучылары арта, хәрәкәткә яңа кешеләр килә. Төбәкчеләрнең дә, галимнәрнең дә игътибарыннан читтә калган борынгы урыннар күп. Шуңа да фикердәшләрнең берләшүе мөһим. Әлеге эшкә дә яңа төзелгән Оренбург төбәкчеләре оешмасы алыныр дигән ышаныч бар. 9-нчы Евразия фәнни төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумының 3-нче этабы Казахстанда узачак. Оренбург өлкәсенең Татар Каргалысыннан Фирүзә Абсалямова, Ринат Абсалямов, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Ульяновский татар активистлары Тәтештә. Районны бердән карадык, музейны карадык, балык музеен карадык. Бик күңелле, бик яхшы булды. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Үзебезнең телерадио компанияның булуы ул зур казаныш. Менә минем шуны әйтәсем килә. Бик зур казаныш. Узган тапшыруларыбызда без Ульяновский татар милли мәдәни мөхтәрияте әгъзаларының тәҗрибә уртаклашу, үзара аралашу һәм эшмәкәрлектә ныклы элемтәләр урнаштыру өчен төрле төбәкләргә сәяхәте хакында сөйләгән идек. Шушы көннәрдә генә төбәкнең тагын бер төркем милли хәрәкәт активистлары республикабызның көньяк-көнбатышындагы борынгы Тәтеш шәһәрендә булып кайттылар. Быелгы сәяхәт укытучылар һәм остазлар елы кысаларында узганлыктан төркемдә татар теле укытучылары, балалар бакчалары тәрбиячеләре белән берлектә мәгариф ветераннары да байтак иде. Алар арасында хәбәрчебез Рамис Сафин да бар иде. Исәнмесез дип башлыйк әле, танышулар шулай башлана. Сезнең белән очрашканга, дуслар, күңелебез шундый шатлана. Татарстанның Тәтеш шәһәре белән Ульяновск арасы нибары 90 чакрым гына булса да, Сембер татарларының мондый зур делегациясе бу борынгы калада тәүге тапкыр. Бу район белән күптән таныш, күптән йөрешәбез. Менә бу безнең планда кергән иде инде. Килеп Тәтешне карап, аның историясен, действительно безнең күрше бит инде районыбыз все-таки. Безнең Ак калфак оешмасында берничә юнәлеш бар. Шул юнәлешләрнең берсе менә күрше Ак калфак оешмалары белән очрашу, аларның алар нинди эшләр башкаралар, аларны карау, үзебезнекеләрне күрсәтү. Менә шулай. Менә бу юлы инде Тәтеш районына килдек. Кунаклар сәяхәтне шәһәр мәчетендә район мөхтәсибәте һәм Татарстан мөфтияте вәкилләре белән очрашудан башладылар. Инсаф хәзрәт күп милләтле районда ислам динен саклау, аны үстерү эшчәнлеге белән таныштырды. Күп милләтле районда яшибез. Инде безнең районыбызда 30% татар дип әйтергә кирәк. Алай булса да, әлхәмдүлилләһ, матур гына эшләребез бара. Район җитәкчелеге белән, дини нәзарәтебез белән, җитәкчелек белән, Аллага шөкер, матур гына эшләребезне алып барабыз. Тәтештә яшәүчеләр районга башлык итеп Рәмис Сафиуллов сайлангач, без татарлыгыбызны тоя башладык. Иң артта сөйрәлүче районнан иң алдынгылар сафына бастык диләр. Бу район бигрәк тә алдынгы икән әле, икмәк буенча да безнең әлхәмдүлилләһ раббил галәмин, лавалар да бик яхшы эшләп бара, әлхәмдүлилләһ раббил галәмин. Тәтеш Украинадағы махсус операциядә катнашучыларга гуманитар ярдәм күрсәтүдә дә алдынгылар рәтендә. Гуманитар помощь дибез инде алып бару районнан тора, Аллаһның рәхмәте булсын, бу да хуҗадан тора дип әйтәсем килә. Тарихи чыганаклар буенча Идел елгасының биек ярында урнашкан Тәтешкә 1578 елда нигез салына. Исеме килеп чыгуның берничә версиясе бар. Первая версия от татарских слов Талтыш-Талташ, гора камень, гора зуб, так как правый берег Тетюшских гор напоминает зубы дракона. Вторая версия, что Тетюши возникли по аналогии когда-то утраченного древнебулгарского селения Темтюзе. Якобы в аналог вот родились Тетюши. Третья версия от древнебулгарских слов «теистуе», что обозначает «ореховая гора», так как в изобилии произрастал орешник. Соңгы елларда район җитәкчелеге борынгы каланың тарихын өйрәнү, иске биналарны төзекләндерү һәм танылган якташларны барлау буенча зур эш алып бара. 18 гасырда төзелгән, совет чорында студентларга тулай торак булган бина бүген музей хезмәтен башкара. Үзегез күрәсез монда күпме экспонатлар, күпме хатирәләр, күпме яңалыкларны без күреп китәбез монда. Чөнки шул ук вакытта танылган шәхесләр белән дә бәйле җир икәнен. Инде ничек кенә булмасын, менә шушы ул сакланырга тиеш һәм дәвамлы булырга тиеш. Безгә киләсе буын да шушы яңалыкларны, алар тарихны белеп яшәргә тиешләр, иншалла. Идел буена урнашканлыктан Тәтеш халкы элек-электән балык тоту һәм сату белән шөгыльләнәләр. Хәтта 1921 елда Александр Иванович Страшинов бригадасы 960 килограммны белуга, ягъни кырпы балыгын да тоталар. Алардан 12 пот уылдык чыга. 2018 елда Идел елгасы буендагы Тәтештә чын мәгънәсендә тагын бер уникаль музей – Балык музее ачыла. Бу Идел буе төбәкләрендә бердәнбер музей. Аның капкасыннан килеп керүгә үк ишек алдында зур гына ясалма күл күренә. Анда төрле зурлыктагы һәм төрле төстәге балыклар йөзә. Әйтүләренә караганда, мондый музей Россиядә бары тик өч кенә төбәктә бар. Шуларның берсе Тәтештә. Балык музеенда булганым юк иде. Бик каты да керәсем килеп йөри иде, һәр вакытта да узып киткәчтен керәсем килеп йөри иде. Ис китәрлек, ис китәрлек. Кечкенә генә балык турында шундый зур музей. Искиткеч шундый матур җир икән. Күршедә торсак та беренче мәртәбә килдек. Семберләр көн дәвамында Тәтешнең бик күп тарихи урыннарында, мәчетләрендә һәм музейларында булдылар. Шәһәр белән таныштылар. Тетюшның кая икән беләм, килгән юк иде. Килдек, бөтен башта иң беренче кереп мәчеттә намазлар укыдык. Мәчет намазын укыдык, илә намазын фарызын укыдык, килдек, бөтен музейларны карап бирдек. Сембернең хезмәт ветераннары алдагы айларда күрше Буа һәм Апас яклары белән дә танышып кайтырга ниятли. Татарстанның Тәтеш районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Бедарисов, Татарлар. Яңа гасыр каналы 3нче дистәне ваклап нәтиҗәле эшен дәвам иттерә. Халкыбызның төп йорт ата-баба нигезе дигән гыйбарәсе бар. Телевидениенең төп йорты Шамил Усманов урамында урнашкан. Сүз тарихи кадр сәхифәсе белән татар телевидениесенә 60 ел тугры хезмәт итүче хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. ТНВ каналы оешып, халыкның яраткан телевидениесенә әверелү турында кайбер фикерләрем белән уртаклашыйм әле. Бу урында халкыбызның күренекле җырчысы Салават Фәтхетдиновның сүзләре искә төшә. Чит төбәкләрдә гастрольләр вакытында гади тамашачылар яныма килеп еш кына Минтимер Шәрип улына яңа гасыр өчен рәхмәт әйтегез әле дип мөрәҗәгать итәләр иде. Казаннан, Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребез өчен ул чиста су кебек һәрвакыт тансык. Әлбәттә, бер көнне килеп, мин әлеге аманәтне рәхмәт сүзләрен Минтимер Шәрип улына җиткердем. Ә ул исә сабыр гына тыңлап торганнан соң, бу безнең иң зур җиңүләребезнең берсе. Традиция. Төмәннең үз традициясе, башка өлкәләр башкача, алар бердәм. Алар берсен-берсе ярата, берсен-берсе кадерли, берсенә берсе ярдәм кул сузырга әзер торалар. Хөрмәтле тамашачылар, менә шундый зур җиңүгә ничек ирешелде соң? Бу урында, әлбәттә, яңа каналны оештыруда республика җитәкчелегенең зирәклеге, тырышлыгы турында искә төшерү бик урынлы булыр. Борис Николаевич Ельцинның Россиядә электрон бердәм мәгълүмат чараларын оештыру турында боерыгын үтәү өчен көрәш җәелгән чак иде. Нәкъ менә шундый көннәрдә бөтен Россия телерадиокомпаниясе председателе Михаил Швыдкой менә шушы гамәлне башкару өчен нияте белән Казанга килә. Боерык таләбе буенча Россиядәге барлык радио, телевидение компанияләре үзәккә буйсынырга тиеш һәм ул бары тик үзәк мәнфәгатьләрен генә кайгырту өчен эшли булып чыга. Ә инде урынлы мәнфәгатьләр торган саен кими бара дигән сүз. Россиядә күпчелек телерадиокомпанияләр финанслауны Мәскәүдән ала һәм техник чаралар да федераль милек булып исәпләнә. Ләкин Татарстанның бер өстенлеге бар. Зирәк алдан күрүчәнлеге белән Минтимер Шәрип улы менә мәгълүмат чараларында менә шундый вәзгыять килеп чыгарга ихтимал булуын алдан сизгәндәй 1992 елдан ук Татарстан телерадиокомпаниясен республика буйсынуына күчерергә ирешә. Һәм техник чаралар да үзебезнең карамакта була. Ә инде әле моның белән генә эш төгәлләнми икән. Әле тапшырулар бирә торган ешлык бит Россия карамагында. 2000 елны ВГТРК председателе Олег Добродеев Казанга килеп, Минтимер Шәрип улы белән тагын зур сөйләшүләр алып бара. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе ВГТРК составына керә. Бу боерык таләп иткәнчә, ә иң мөһиме инде үз ешлыгы булган, үз каналы булган, үз техник чаралары булган яңа милли телевизион телерадиокомпания төзергә кирәк дигән карар кабул ителә. Әле өлкән буын хәтерлидер, 2002 елда программаларда тәҗрибә рәвешендә күрсәтелә дип ТНВ каналы үзенең тапшыруларын күрсәтә башлаган. Үзебезнең телерадиокомпаниянең булуы, дөресен әйткәндә, һәм аны киләчәктә саклап калу, аның өчен бит менә без күреп торабыз, хәзерге вакытта да ничек әле кискенләшеп бара көрәш. Аның өчен, чөнки бездә халкыбыз белемле булган, зирәк халык. Шуңа күрә яңалыкларыбыз да күп, үзебезнең эшли торган, дөресен әйткәндә, формаларын табып, киңәйтеп, үтемле иттереп, йогынтысы булырлык иттереп эшлибез. Үзебездә яшәүче, Россиядә яшәүче, дөньяга сибелеп яшәгән тагын бер кат әйтәм, милләттәшләребезгә барып җитәрлек иттереп. Бәлкем ниндидер көнләшүләр дә бар инде, карап торалар инде. Бигрәк тә татар барда хәтәр бар дип тәк дәвамал гына әйтелмәгән. Ул гомер-гомергә шулай күзәтеп шушындый нәтиҗәгә килгәннәр дип уйлыйм мин. Шундый мәкаләнең барлыкка килүе ул зур казаныш. Менә минем шуны әйтәсем килә. Бик зур казаныш. Менә бүген тамашачыларның иң яраткан телевизион каналы булган ТНВ менә шулай оешып эшли башлады. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күздә тотып эшлибез, сәяхәтләр кылабыз. Сез дә үз яңалыкларыгызны юллый аласыз. Адресыбыз экранда. Әле тагын күпме ачылмаган төбәкләр, шәхесләр бар. Бергәләп үткәннәрне барлыйк, матур киләчәккә юл сызыйк. Көчле рухлы татар булып яшик. Сау булыгыз.